Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламе Урта Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Кузяева Алсу Софиулловнага юллана. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Шәүкәт, абыйсы Рөстәм, Райфи апасы, тормыш иптәше Шамил, Арифуллиннар, аларның балалары Гүзәл һәм Ринат гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1969 елны күп балалы гаиләдә төпчекләре булып, якты дөньяга аваз сала. Мәктәптән соң хезмәт юлын пища комбинатта башлап җибәрә. Үз юлында булачак тормыш иптәше, энебез Шәүкәтне очратып матур гаиләләрен коралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә ике балаларын тәрбияләп үстерәләр. Бүгенге көндә уллары һәм кызлары үз гаиләләрен корып, инде Новоспас эшчеләр поселогында гомер кичерәләр. Кадерлеләребезне бәхетле итеп 4 оныкларын бүләк иттеләр. Алсуыбыз хәзерге көндә авыл мәдәният йортында эшләп килә. Шәүкәтебез белән алар бик матур пар. Һәр вакыт бер-берсен аңлап, тыңлап кына яшиләр. Кайчан гына барып кермиек, җылы караш, ягымлы сүз, сый тулы табын белән каршылыйлар. Алсу бик тырыш һәм уңган хуҗабикә. Аның кулларыннан килмәгән эше дә юк. Бала оныклары да аларның алма алмагачтан ерак төшми дигәндәй бик акыллы һәм тәртипле булып үстеләр. Сыкланабыз да, горурланабыз да сезнең белән. Алда да аралашып яшәргә, туганлык җепләрен өзмәскә язсын безгә. Алсу, туган көнеңдә эшеңдә уңышлар телибез. Гаиләңне бар бәла-казалар да читләтеп узсын. Шатлыклар гел синең юлдашың булсыннар. Рәхмәт сиңа, туганлыкның кадерен белеп, безгә дә җылы мөнәсәбәт белән караганың өчен. Көз айында туган көнгә җыйдык матур чәчкәләр. Розаларын без өзмәдек, кулларыңны чәнчкәләр. Синең үз бакчаңда бит ул гөл чәчкә эшләрендә. Шундый ук уңышлар көтсен сине бар эшләреңдә. Уф диергә иртә әле, картаерга ашыкма. Гомреңнең юлларында кайгыларга юлыкма. Һәр чакта да сиңа карап, без сокланып яшибез. Синнән дә юк кадерлерәк кешебез бит ул дибез. Бәхетле бул, кайгы күрмә, уралма сагышларга. Насыйп булсын алда әле күп бәйрәм каршыларга. Хөрмәтле Алсу Софиулловна, туган көнегез котлы булсын. Алда яңгыраган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Чәчәкнең үсисе, татулыкта, бергәлектә, туганлыкларның көче, шул туганлыкларның көче. Алмагачта чәчәклә, күк сирендә күк чәчәк, шул туганнарым, шул чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Алмагачта чәчәклә, күк сирендә туганнарым, шул чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Безнекеләр, диярлектәр, кемнекеләр дигәндә, син дигәндә, мин идәндә, бибез ятлар тигәндә, шул бибез ятлар тигәндә. Чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Алмагачта чәчәклә, күк сирендә күк чәчәк, шул туганнарым, шул чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Бергә тәмле җыясы ризык ашлар. Ташлашмабыз ни күрсәк тә, сау булсын гына башлар, шул сау булсын гына башлар. Алмагачта чәчәк
чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Туганнарым шул чәчәктәй булсын сезнең киләчәк.